Алабуга махсус иктизади зонасында яңа тармак эшли башлады. Хәзер анда югары класслы автомобильләр Аурус-Сенат җыела. Бу вакыйга республика күләмендә генә түгел, бөтен ил күләмендә дә мөһим. Ни өчен мөһим булуын хәбәрчеләребез күреп кайтты. Владимир Ильич, разрешите дать старт началу серийного производства? Разрешаю. Поздравляю вас. Әнә шулай Аурус-Сенат автомобильләрен күпләп җитештерүгә старт бирелде. Президент проектның мөһимлеген искәртте. Сам за рулем неоднократно бывал. Это действительно достойная, качественная машина, соответствующая всем мировым стандартам. Вы хорошо знаете, какая большая работа предшествовала сегодняшнему торжественному событию. В нее были вовлечены тысячи специалистов, инженеры, конструкторы, проектировщики со всей страны. И с поставленной задачей они успешно справились. Монда барысы да эзлекле һәм бер тәртип белән башкарыла. Һәркем үз эшендә. Каждый кузов это индивидуально. Каждый кузов, каждый индивидуальный подход, как говорится. Премиум класслы Россия автомобильләре Алабуга махсус икътисади зонасында башыннан алып ахырына кадәр җыела. Тулы комплектацияле Аурусның бәясе 20 миллионга якын. Заводта елына 5000 автомобиль җыелып сатылу күздә тотыла. В сравнении с другими российскими производителями, даже с учетом тех планов реализации производственной, которые у них сегодня есть, это будет самый российский автомобиль. Барлык технологик операцияләр материалларны кабул итүдән алып, агрегатларны цифрлы киләүгә кадәр бердәм IT-системага бәйле. Алабуга Аурусларын барлыгы 100-гә якын белгеч җыя. Аурус заводында водород белән эшләүче беренче модель дә тәкъдир ителде. Яңа машинаны Татарстан президенты да сынап карады. Республика Татарстан, республика автомобильная. Наш автомобиль КАМАЗ один из лучших автомобилей в мире. Мы всегда побеждаем. Я думаю, Аурус имеет огромную перспективу. Это современнейший автомобиль. И сегодня это только начало. Аурус автомобильләренең беренче партиясен июнь айында чыгара башларга ниятлиләр. Мөршидә Җихан, Айнур Вәлиәхмәтов, Татарстан яңалыклары.